ikincisinde indi dekabr ayın ayırım жеткирилген. Барлыгы 12 ай ішінде бөлек булмаган яшөсмерләргә карата безнең 4 җинаять эше кузгатылды. Алар арасында Михайловка авылында яшәүче 2006 елгы укучы сыйныфташын сугып, акча таләп итә. Бу факт буенча җинаять кодексының 116 һәм 163 маддәләре буенча җинаять эше кузгатылды. Тагын бер факт ул Шәбез һәм Калмаш авылында яшәүче яшөсмерләр кичке вакытта үзләренең иптәшен сугып тән җәрәхәте ясыйлар. Моның буенча инде җинаять кодексының 106 маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Һәм тагын бер факт Пятерочка кибетендә акча урлаганнары өчен 2 яшөсмер егет 158 маддә буенча җинаять җаваплылыгына тартылдылар. Узган ел дәвамында балаларны тиешле тәрбия бирмәүче ата-аналарга карата барлыгы 70 административ беркетмә төзелде. Һәм алар арасында төнге вакытта әтиәниләреннән башка йөргән балаларга карата 11 административ беркетмә булды барлыгы. Район белем бирү йортларында ай сайын укучылар белән очрашып, хокук бузулар булдырмау максатында әңгәмә җыелышлар үткәрелде. Ата-аналар җыелышларында чыгышлар ясалды, мәктәпләрдә түгәрәк өстәл утырышларында катнашучылар булды. Районның барлык профилактик субъектлары белән берлектә исәптә торучы гаиләләр, балалар белем дәвамлы рәвештә эшчәнлек алып бара. Ай сайын комиссия составында җирлекләрдә булып балык булмаган балаларның уку яшәү шартлары тикшерелә. 2020 елның декабрь айын аерым караганда балык булмаганнар арасында хокук бузулар һәм аларны кисәтү буенча алып барылган эшкә һәм шулай ук законсыз рәвештә алкоголь сату буенча алып барылган эшчәнлеккә тукталырмын. Декабрь айында балык булмаган яшөсмерләргә карата җинаять эше кузгату очраклары булмады. Барлыгы декабрь айында тиешле тәрбия бирмәүче ата-аналарга карата 5 административ беркетмә төзелде һәм 2 ата-ана аеш һәм актаныш баш җирлекләреннән исәпкә куелды. Барлыгы ел азагында Россия Ичке эшләр министрлыгының Актаныш районы буенча балык булмаган балалар белән эшләү бүлегендә 9 бала һәм 26 ата-ана исәптә тора. Алар белән даими рәвештә профилактик эшләр алып барыла. Балык булмаган балалар белән эшләүче инспекторлар тарафыннан авыр хәлдә тәрбияләнүче балалар, исәпкә куелган гаиләләрдә исәптә торучы балаларның ата-аналары белән кабат хокук бузуларны булдырмауда әңгәмә аңлату сөйләшүләре уздырылды. Һәрбер учетта торучы бала белән һәм ата-ана белән айга бер тапкыр профилактик эшләр алып барыла. Россия Ичке эшләр министрлыгының Актаныш районы буенча бүлегенең законсыз алкоголь буенча алып барылган эшчәнлеге. Декабрь айында 2 декабрь көнне Яхшы авылында урнашкан авокадо кибетендә тиешле вакытта кергәнче аракы сату өчен бер беркетмә төзелде. Ул беркетмә Дәүләт алкоголь инспекциясына җибәрелде. Руль артында спиртлы эчемлекләр кулланып идара иткән декабрь айында 2 очрак теркәлде. Алар Ямалы җирлегендә һәм Татсу җирлегендә. Ичке эшләр министрлыгының Актаныш районы буенча балык булмаган балалар дальше 8 слайд. Балык булмаган балалар белән эшләүче инспекторлар балалар катнашында хокук бузуларны булдырмау максатында балалар белән очрашып аңлату эшләре алып барылды. Мәсәлән, Тылсым бакча мәктәбендә барылды. Балык булмаган балалар белән эшләүче инспекторлар кышкы каникуллар алдыннан балаларны хәвефсез үткәрү максатыннан Хәсән Заман исемендәге кадет мәктәбе интернатында шундый очрашуларны берсе үткәрелде. Шулай ук әлеге очрашуга врач-нарколог Кузин Ленар Саубанович чакырылды. Ул үз чыгышында электрон тәмәкеләр, алкоголь эчемлекләр, наркотик матдәләрнең зыяны турында аңлатып китте. Һәм
Yun Armiya Балалар Harbiy Patriotik Hareketi vekilleri bilen birlikte Balik Bulman Балалар inspeksiyonunda isepte turuşu балалар bilen uçuruşlar ötkerildi. Elegi uçuruşlar vakitinde ota-analardan başka kişki vakitte üzerlerine yürüme, yol yürü kavgelerini ötev uç yüzüne tertipli tutu kavgelerini anlatıldı. Hem yıl sayın tradisiya boyunca отдел hizmetkarlar tarafından politsiya kış babay aksiyası ötkerildi. Başında barlı jiglikte türlü şartlarda terbiyelenişi gailelerdeki muhtaç balalarga kış babay bölekleri tarafıydı. Tamam. Rahmet,